Безнең мондагы укыту һәм тәрбия эшләре инде гуманитар фәннәрне тирәнтен өйрәнү юнәлешендә алып барыла. Шуның белән рәттән, балаларга төпле белем бирүдә безнең аларга милли рухта тәрбия бирүдә бик мөһим санала. Бу эштә инде без, билгеле, үзебезнең укытучылар һәм тәрбиячеләр көче белән берлектә ата-аналардан да бик яхшы файдалана белергә тиеш. Менә шуның өчен дә инде без еш кына ата-аналар белән берлектә төрле чаралар эшлибез. Мәсәлән, әле күптән түгел генә без тарихта эзлибез дигән кичә үткәрдек. Менә бүгенге көндә инде безнең Җыр гомерлек юлдашым дигән кичә үткәрелә. Күргәнегезчә инде монда бу кичә ата-аналар өчен дә, балалар өчен дә бик файдалы. Ни өчен дисәгез, күп кенә бөек галимнәр, педагоглар әйтеп куйганнар инде, тәрбия өчен фәкать ата-аналар һәм укытучылар ярдәмендә генә җиңеп чыгып була дип.